Исәнмесез, сіз туры эфирда яңалыклар тапшырын карыйсыз. Атнаның беренче көне алып килгән хәбәрләр белән сезне мин Ләйсән Ханова таныштырам. Ә хәзер төп темаларга кыскача күзәтү. 11 яшьлек малай классташының аркасына пычак белән кадый 9-нчы мәктәптә гадәттән тыш хәл. Юлчылар эшли, тик чокырлар кимеми, Чаллы юллары турышын шәһәр мэры тикшерде. Бөек җиңүнең 71 еллыгы уңаена сугыш ветераны парашют белән сикерде. 91 яшьлек десантчы белән Гүзәл Шихапова очрашты. Русларда әйтәләр, Пушкин это все, мин шунда Тукай это все. Тукай безнең белән Чаллы ТВ телерадиокомпаниясе бөек шагыйрьнең 130 еллык юбилеен махсус сәхифә белән каршы ала. Тукайга 130 булса, Чаллы ТВга 24 яшь тула. Алып баручылар, техник хезмәткәрләр, операторлар турында сюжетлар сериясе эфирга чыга. Дәресләр урынына хастаханәгә бүген иртән 9-нчы мәктәптә аяныч хәл булды. 5-нче сыйныф укучысы сыйныфташының аркасына пычак белән кадый. Әлеге хәл беренче дәрес алдыннан коридорда була. Малай хәзер Кама балалар медицина үзәгендә. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Әлеге гадәттән тыш хәл дәресләр башланганчы 7 сәгать 45 минутта мәктәп коридорында була. 5-нче класс укучылары арасында бәхәс килеп туа. Берсе икенчесенә пычак белән кадый. Җәрәхәтләнгән малайның ачык яшел төстәге күлмәге тулысынча канга буялган иде дип искә ала мәктәпнең шәфкать туташы. Бәхеткә яра тирән булмый. Укытучылар ашыгыч ярдәм машинасы чакырта. Когда я его видела, Бала тыныч хәлдә иде, ул ята иде. Аңа система куярга тырышып карадылар, әмма барып чыкмады. Кан тамырларын таба алмадылар. Малай хәзер Кама балалар медицина үзәгенең хирургия бүлегендә. Аның тормышына куркыныч янамый, ди табиблар. Как свидетели говорят, Шахидләр сыйныфташлары әйтүенчә, малайлар бер-берсенә карата начар мөгаләмәдә булган. Алар балалар бакчасыннан ук дус булмаган. Версияләрнең берсе буенча алдагы көнне малайлар онлайн видео уены уйнаганнар. Уен барышында низах килеп чыккан. Яшүсмерләр бер-берсенә ямьсез сүзләр әйтешкән. Иртән аларның берсе мәктәпкә пычак алып килә. Хокук сакчылары әйтүенчә, зыян салучы малай исәптә тормаган. Хәзерге вакытта тикшерү эше бара. по результатам проверки. Тикшерү нәтиҗәләре буенча процессуаль карар чыгарылачак. Алдан ук әйтәм, җинаять эше кузгатылмаячак. Чөнки зыян күрүче дә, зыян салучы да бәлиғ түгел. Әміне зыян салучы малайның әти-әнисе җаваплылыктан котыла алмаячак. Аларга ата-ана вазифаларын тиешенчә башкармаган өчен штраф салыначак. Илсөя Валиуллина, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. Чаллы юлларына игътибар тагында артты. Төзекләндерү барышын узган шимбә көнне иртәнге сәгать 6-да шәһәр мэры Наил Мәхдиев тикшерде. Шәһәрдәшләр юлларның быел аеруча чокырлы булуыннан зарлана. Белгечләрнең моңа җавабы әзер. Алар беренче чиратта төзекләндереләчәк участоклар исемлеген төзегән. Быел кайсы урамнарда ремонт булыр, хәбәрчебез Гүзәл Шихапова белеп кайтты. Бу атнада юлчылар Шулман, Ахметшин, Низамеддинов, гидротөзүчеләр урамнарында чокырларны ямый. Майның икенче яртысында Шулман проспектын капиталь төзекләндерә башлаячаклар. Общая протяженность трассы 16 километров 635 метров. В рамках проекта планируется пересадить и попадает под капитальный ремонт 63 дерева. Необходимо восстановить 200 ливневых колодцев, да? Шәһәр эчендәге төзекләндереләчәк юллар исемлеге инде төзелгән, әлеге аякны юрганга карап сузарга кирәк дип белдерде Наил Мәхдиев. Акча ягына карап аңа үзгәрешләр кертелергә мөмкин. Нариманов җиңүнең 40 еллыгы урамнарында һәм тагын берничә участокта ремонт эшләре якын арада башкарылачак. Это Муса Джалиля, сами видите состояние какое ужасное у нас. Муса Джалил урамында юлларның начар икәнлеге күренеп тора. Биляев, Яшлык проспектларында эшләр башланды. Яшьлектә җиңүнең 40 еллыгыннан алып, Бөҗрәгә кадәр төзекләндерәбез. Ул юлларда йөрерлек түгел. Әхмәтшин урамында да эшләр бара. Бу әле төзекләндереләсе юлларның тулы исемлеге түгел. Юлчыларның эш графигы һәм ремонт ясалачак участоклар адресын безнең tvchilny.ru сайтында һәм ВКонтакте төркемендә карый аласыз. Сәнәгать зонасында да төзекләндерү эшләре башкарылачак. Узган ел республика һәм федераль бюджеттан барлыгы 825 миллион сум акча бирелгән иде. Әмма финанс ярдәме көзен генә бүленгәнгә, аның яртысы үзләштерелмичә калды. А если вообще брать промышленную зону, там Сәнәгать зонасына тагын шуның хәтле акча бүленсә дә артык булмас. Биредә КАМАЗ төзелгәннән бирле юлларга капиталь ремонт ясалмады. Безнең шәһәр җитештерү өлкәсе алга киткән шәһәр. Беренче чиратта былтыр төзекләндерергә тиешле моторный, металлургическое, трубный һәм производственный проезд урамнарында эшләр башланачак. Юлчылар тәүлек буена 2 сменада эшли. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Шулман проспектына капиталь ремонт барышында ясалма киртелер дә куелачак. Резинадан ясалган 250 кирте урнаштыру планлаштырыла. Алар гос таләпләренә җавап бирәчәк дип ышандыра инспекторлар. Соңгы вакытта ясалма киртеләрдән зарланучылар да күп булды. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, еш кына алар машина ватылуга сәбәп була. Тик аларның уңай ягы зур. Бер ел дәвамында җәүле кичүләрендә вафат булучылар юк. Белгечләр дөрес тизлек белән хәрәкәт иткәндә машинага да зыян килми дигән фикердә. Бүген бу эффектив һәм гади чараларның берсе. 2014 елда җәүле юлында 8 шәһәрдәшебезнең гомере өзелде. Узган елда мондай аянычлы хәлләр булмады. Шәһәрдә яңа мошенник урта яшьләрдәге ир-ат фатирлар буенча йөреп, үзен республиканың сәламәтлек саклау департаменты хезмәткәре дип танытты. Шәһәрдәшләргә күп функцияле дәвалау аппараты тәкъдим итә. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда. Ишеккә кайтты да удостоверениесен күрсәтте. Вот минем удостоверениемдә мин шундый кеше. Шәһәрдәшебез Наҗия Лотфуллина сүзләренчә, ир-ат үзенең медицина департаментында эшләвен хәзер 8нче шифаханәне тикшерүләрен әйтә. Хәтта дәвалаучы табиб белән шәфкать туташының исемнәрен белә. Пенсионерда бу кешегә карата бернинди шиктә калмый. Сөйләшә, что мин даже 100% шандым. Ни киген шундый, галстуклар киген, шундый әйбәт киенгән. Бездә 8-й поликлиниканы да тикшерәбез от и до. Пенсионер өендә булган 4000 сум акчаны мошенникка бирә. Сумманың калганын ир-ат соңыннан килеп алырга була. Шунда шәһәрдәш алдануын сизеп ала да инде. Хәлгә ачыклык кертергә теләп, без 8нче шифахана җитәкчелегенә мөрәҗәгать иттек. Учреждениедә бернинди комиссия эшләми булып чыкты. Күп функциялы прибор турында да бирдә беренче ишетүләре. Медицина хезмәткәрләре турында мәгълүматны һәркем карый ала, ә инде пациентлар турында информация яшерен. Biz бернинди мәгълүмат бирмибез. Кеше үзе килгәч кенә иң якын әнисе ширләсә дә аннан ризалык булмыйча без бернинди документ та бирмибез. Аның кызына да, малаена да, иренә дә, хатынына да һәрбер кеше үзенең информациясе кирәк икән үзенең сәламәтлеге турында. Бу вакытта ул үзе килергә тиеш. Нигездә мошенниклар пенсионерларны корбан итеп сайлый. Хокук сакчылары әйтүенчә, ишеккә кагучы кешеләрне җиз иләк аша үткәргә кирәк. Мы считаем, что это люди. Бу кешеләр юк кына әйберне кыйммәт бәягә сатып табыш алырга омтыла. Бу мошенниклыкның бер төре булып тора. Наҗия Лотфуллинага бу юлы бәхет елмайган. Мошенник калган сумманы алырга дип янә килә. Пенсионер аның акчаларын кайтаруны таләп итә. Улым килә хәзер ди. Ир-ат исә куркып кала һәм шәһәрдәшнең 4000 сум акчасын кире кайтара. Лесенханова, Гүзәл Хәйбуллина, Дмитрий Рачев. Яңалыклар. Толпан энцефалитыннан вакцина ясатырга мөмкин. Бу хакта бүген мэрияда үткән матбугат конференциясендә сөйләделәр. Әлеге мәсьәлә бүген аеруча актуаль, чөнки табигать уяну белән толпаннарда да активлык башлана. Узган ел алардан зыян күреп 800дән артык шәһәрдәш шифаханәләргә мөрәҗәгать иткән булган. Бәхеткә, аларның берсендә генә толпан энцефалиты булу ачыкланган. Авыру толпаннан гына юкмый. Аннан зыян күргән сыер яки кәҗә сөтен кайнатмый эчкәннән соң да авырыга мөмкин. Авыру башлануның төп билгеләре югары температура, көчле баш авырту, күңел булгану һәм эч китү. Ә инде энцефалитка каршы вакцинаны ел дәвамында 3 тапкыр ясату сорала. Бөек җиңүнең 71 еллыгы уңаеннан сугыш ветераны парашют белән сикерде. 91 яшьлек десантчы белән Гүзәл Шихапова очрашты. Русларда әйтләр, Пушкин это все, мин шунда Тукай это все. Тукай безнең белән Чаллы ТВ телерадиокомпаниясе бөек шагыйрьнең 130 еллык юбилеен махсус сәхифә белән каршы ала. Тукайга 130 булса, Чаллы ТВга 24 яшь тула. Алып баручылар, техник хезмәткәрләр, операторлар турында сюжетлар сериясе эфирга чыга. Узнавая о наших ценах, взлетает от радости. Квартиры в жилом комплексе «Крылатый» от 1 600 000 рублей. Сдача в марте. 78 24 32. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Натуральные сливки. Настоящий сливочный пломбир. Хрустящая вафельная трубочка. Пломбир советский сливочный. Удивительное мороженое. С 8 по 17 апреля белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз.
Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Сіз туры эфирда яңалыклар тапшыруын карыйсыз, біз дәвам итәбез. Дәүләт Думасы депутаты Яршаллы электр шелтәрләре компаниясендә партия активы белән очрашты. 22 май Бердәм Россия партиясының алдан тавыш бирү чарасы алдыннан мондай очрашулар даими үтәчәк. Праймерис Татарстанны Дәүләт Думасында тәкъдим итәчәк иң лаеклы кандидатны билгеләү максатын күздә тота. Ә инде хезмәт коллективларында партия активы белән очрашу Әлфия Кагуйгина әйтүенчә, шәһәрдәшләр өчен көн кадагында булган мәсьәләләрне күрергә, аларның проблемаларын аңларга ярдәм итә. Мондай чаралар 15 майга кадәр дәвам итәчәк. Что интересует людей, челнинцев в первую очередь? Халыкны бүгенге көндә ни борчый? Аларның иртәгә эш урыны булырмы? Инфляция барлык керемнәрне йотмасмы? Бүген кешеләр социаль кәрҗиндәге аз гына үзгәрешне бик авыр кабул итә. Бу шулай ук торак коммуналь хуҗалыктагы бәяләр артуга да кагыла. Ахыр килеп кешеләрне социаль якланганлык мәсьәләсе борчый. Җиңүнең 71 еллыгы уңаеннан яна бер батырлык. 91 яшьлек сугыш ветераны парашют белән сикерде. Павел Клетнев Минзәләдә урнашкан аэроклубта үз кеше. Биргә аның инде 3нче тапкыр килүе. 4000 метр биеклеккә күтәрелүне сугыш ветераны ел буе көтеп яши. Все нормально, чувствую себя прекрасно. Парашюттан сикерер алдыннан медицина тикшерү узарга кирәк. 91 яшьлек Павел Клетнев зарланмый. Кан басымы да тәртиптә, күзләре дә яхшы күрә. Шинелен салса да солдат гадәте калган, сәламәт булуның сире дә шунда, ди герой. Ежедневно физзарядка до 15 минут. И сегодня я вот встал в 5 часов, начал физзарядку, чашку чая, бутерброд. Режим у меня спартанский в жизни. Так я поэтому вместе с вами. Инструктор чагыштырмача тиз узды. Бу тәҗрибәле десантчының үз гомерендә 6нчы тапкыр парашюттан сикерүе. Напомню вам, вы уже человек опытный, и я вам напомню. Соңгы 3 елда Павел Клетнев бөек җиңү уңаеннан парашюттан сикерүне гадәткә керткән. Беренче тапкыр сугыш вакытында 1943 елда сикергән. Ул Ленинград тирәсендәге хәрби вакыйгаларда Австрия, Венгрия, Чехословакияны азат итүдә катнашкан. Беренче тапкыр сикерүем әле дә хәтеремдә, ди. Ветеран инструктордан башка да сикерер иде, әмма яше бар, рөхсәт итмиләр. С Росстата прыгали мы первый раз, а потом с американского Дугласа прыгали. Вот. Ну там мы прыгали же, это принудительное открытие, а меня сейчас это принудительно не разрешает, вот в ТНД не разрешает только. Сейчас совершенно новая система парашюта в жизнь. Так что все гарантировано, техника гарантирована, парашютист сам гарантирован, инструктор гарантирован, машины прекрасные, все надежно. Һавада үземне өйдәге кебек хис итәм, ди Павел Клетнев. Аның телефоны шалтыраганда да десантчылар маршы яңгырый. Минзәләгә аны һәрвакыт әлемнәр белән кадетлар озата бара. Берсе Россия әлеме, берсе десантчыларныкы. 60 секундлык сикерүне ел буена түземсезлек белән көттем, ди Павел Кузьмич. Һәм ниһаять кабат һавага. Павел Клетнев өчен парашюттан сикерү күңел ачу чарасы гына түгел. Бүгенге көндә ул кадетлар мәктәбендә патриотик тәрбия бирү белән шөгыльләнә. Ветеранның иң зур теләге булачак солдатларга игътибар күбрәк булсын. Он у нас самый главный человек, можно сказать, в нашем клубе. Потому что он вдохновляет всех детей на это, на прыжки. И вот глядя на него, вот он заряжает всех энергией. Павел Клетнев 2 тапкыр оныгы белән сикергән, бер оныкчыгы кадетлар мәктәбендә белем ала. Өйдәгеләр бу шөгыльгә каршы түгел, минем үз сүзле икәнлегемне беләләр, шуңа аңлыйлар, ди ул. Исәнлек булса, бу соңгы сикерүем түгел, ди Павел Кузьмич. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүген безнең редакциягә шагыйрьләр, язучылар, журналистлар җыелды. Алар Габдулла Тукайга багышланган шигырьләрен укыды. Чаллы ТВ телерадиокомпаниясе шагыйрьнең олуг юбилее уңаеннан Тукай безнең белән дип исемләнгән махсус сәхифә башлап җибәрә. Тулырак хәбәрчебез Илсия Валиуллина. Ана назын туймаса да шагыйрь, теле, дине аша назланган, ятимлекнең эше сагышларын туган теле белән язалган. Имин булсын, бу минем иң изге теләгем.
Тирим тамган, тамыр тарткан җирсин, ата-бабам туфрак булган җир. Бишекләрдә тирбәлмәгәч, каян килсен балагамың? Тал бишеккә салмак булам, инде үсеп буйга җиткән балаларын замананың. Шагыйрь турында шагыйрьләр сөйли. Тукай иҗаты бирегә җыелган язучылар өчен әле һаман да ахыргача ачылмаган серле дөнья кебек. Кимнәре иман, милләт моңы, тәңгәл килгән бик тә эшенә. Бүген аның язмыш тәмен тыйып, шул канунга кабат төшенәм. Язучы Мансур Сафин Тукайга багышланган беренче шигырьләрен студент елларында яза башлый. Тукай китабын беренче тапкыр мәктәптә бүләк итәләр. Миңа Тукай премиясе инде мәктәптә үк бирелгән иде, чөнки безнең Мамадышның 2нче санлы мәктәбендә сыйныфлар арасында конкурс булган иде. Һәм мен ничектер беренче урын алдым. Миңа бүләк итеп Тукай томын бирделәр, Тукай китабын, шахматы һәм тагын бер призенде. Шул Тукай китабы мен Тукай премиясе чутлыйм. Без үзебезнең Тукайга булган мөнәсәбәтебездә дә, халкыбызга булган мөнәсәбәтебездә дә үзебезнең рухи ныклыгыбызны күрсәтергә омтылабыз. Апрель Тукай айы. Шәһәр республика ил күләмендә бөек шагыйрьгә багышланган чаралар оештырыла. Чаллы телерадио компаниясе да мөһим вакыйгадан читтә калмады. Туган тел айлыгы уңаеннан Тукай безнең белән дип исемләнгән сәхифә ачып җибәрде. Безнең Чаллы телевидениесе туган телебезне, рухи мирасыбызны саклауга һәр вакыт үзеннән зур өлеш кертеп килә. Менә бу безнең бөек Тукайыбызның 130 елгына багышланган сәхифә, шуның бер ачык мисалы. Без моны бик зур горурлык белән, бик зур шатлык белән эшлибез. Монда шагыйрьләр, монда җырчылар катнашачак, барысы да Тукай мотивлар белән бәйле. Бөек шагыйребезнең 130 еллыгына теләгән һәркем үз өлешен кертә ала. Тукай әсәрләрен яки аңа багышланган шигырьләрне укып, видеога төшерегез. Безнең телерадио компанияның ВКонтакте төркемендә Тукайга багышланган пост астына комментарийлар һәм видео язмаларыгызны җибәрә аласыз. Рухи мирасыбызны бергәләп саклыйк. Илсия Валиуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Тукайга 130, ә безгә 24. 15 апрельдә Чаллы ТВ телерадиокомпаниясенең туган көне. Ул шәһәрнең беренче телевидениесе. 24 ел дәвамында меңләгән кеше безнең материалларның герое булырга өлгерде. Шуңа күрә дә әлеге шатлыклы вакыйганы тамашачылар белән дә бүлешәсебез килә. 12 апрельдә Сәүдә кварталында һәркем Чаллы ТВ телерадиокомпаниясен туган көне белән котлый алачак. Көндезге 4-тән кичке 7-гә кадәр бирдә операторларыбыз эшли. Алар тәбрикләүләрне яздырып алачак. 15-20 минут тапшыруны эфирга чыгарыр өчен тулы бер көн, кайчакта атналар кирәк. 1 минутлык сюжет әзерләү өчен 20-40 чакрым юл үтәргә, кайчакларда әле архивта да кызынырга туры килә. Экраннарда журналистлар алып баручылар гына күренсә дә, материалны эфирга чыгару өчен уннарча кеше көч куя. Алдагы сюжетыбыз тамашачыга күренмичә, кадрлар артында калган хезмәттәшләребез турында. Салкында да алар кулларына перчатка кими. Операторлар һәр вакыт 10 килограмм тирәсе камера һәм штатив күтәреп йөри. Алар өчен бу гади техника гына түгел. Мне даже говорили, что у тебя камера это первая жена, твоя жена это вторая. Вот. Потому что я действительно был женат на камере. Кадрлар җитмәсә, архив ярдәмгә килә. Гүзәлия Зарипова компьютерында 25 ел элек булган вакыйгалар саклана. Иң авыры, наверное, тиз эшләргә. Тиз табарга сораган материалларны. Иң кызыклысы, все-таки яшьләр белән эшлим. Төрле вакытлар була. Төрле кадрлар сорап керәләр, интересный. Яңалыклар һәм тематик бүлектә материаллар әзерләнә. Журналистлар белгечләр биргән 4-5 минутлык комментарийлардан да иң мөһимен сайлый. Синхроннарның узынлыгы 20 секундтан артырга тиеш түгел. Әгәр сюжетның герое анык сөйләмәсә яки фикерне берничә өзектән җыярга туры килсә, монтаж осталары шелтәли. Алар материалның язылып беткәнен түземсезлек белән көтеп ала. Сюжетның эчтәлеген аңлап, монтаж ясыйлар. Мне больше всего нравится монтировать те сюжеты, которых... Миңа дәвамлы сюжетларны монтажлау ошый. Безнең сюжетлар аша кемнеңдер тормышы рәтләнеп киткәнен күрсәң, шатланасың. Без балалар йортына багышланган сюжетлар әзерләдек. Сюжетлар эфирга чыккач, кайберләре гаиләле булды. Барлык материаллар да әзер булгач, алып баручылар туры эфир студиясенә юнәлә. Студия еллар дәвамында берничә тапкыр үзгәрде. Алып баручылар яңалыкларны утырган килештә басып та алып барды. Замана үзгәргән саен дизайнерлар төрлечә бизәлеш тәкъдим иттеләр. Иң мөһиме, без җиткергән хәбәр тамашачыга килеп ирешсен. Бу яңалыклар һәм тематик тапшыруларда эшләүчеләрнең девизы. Бары тик бер команда булып эшләгәндә генә
нәтижеге ирешеп була. Хәбәрчеләребез көн дәвамында мөһим вакыйгалар белән кыскача таныштырачак. Безнең белән бергә булыгыз. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Шиһапова, яңалыклар. Атнаның беренче көне менә шундый хәбәрләр алып килде. Безнең яңалыклар белән сез шулай ук tvchilni.ru сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Безнең белән бергә булыгыз. Ә мин сезнең белән сау булашам. Атна файдалы һәм нәтиҗәле үтсен. Исән-имин булыгыз.